2022 yıldan Россия Pensiya Fondu элек социаль яклау органнары белгилеген ярдәм чараларын күрсәтә башлады. Тулайым алганда ил буенча аларны 2 миллионнан артык кеше ала. Бер ел эчендә түләүләр күләме 120 миллиард сумга җитә. Түләүләрне кемнәр аларга хокуклы һәм аны ничек тергәргә? Бу хакта киләсе репортажда. Bu талашсыз тотырыклылык. Пенсия фонды нигез итеп алган юнәлеш шушы максатны күздә тота. 1 февральдән ана капиталы фактик индексация буенча исәпләнә. Беренче бала туган өчен түләү 524 мең сумнан артыграк. Әгәр гаилә беренче балага акча алган булса, икенче бала өчен 160 мең сумнан аз гына артыграк түләнә. Один из моментов, на который прежде всего необходимо муниципальным районам обратить внимание. Торакның сыйфаты, әлеге торакның яраклылыгы. Ана капиталын түләгән очракта бу мәсьәләгә дә игътибар итәргә кирәк. Без әлеге торакның яраклылыгын контрольдә тотканда гына ана капиталын дөрес түләүнең тәэмин ителүен төгәл аңларга тиеш. Ана капиталын торак шартларын яхшыртуга, балаларны укытуга, ананың тупланма пенсиясенә, 3 яшькә кадәрге балага ай сайын бирелә торган түләүләргә, инвалид балаларны адаптацияләү һәм социальләштерү өчен товарлар сатып алуга торга мөмкин. Түләүләрнең зур төркемен хәрби һәм көч органнары хезмәткәрләренең гаиләләренә пособияләр һәм компенсацияләр тәшкил итә. Пенсияне дә яңача исәплиләр. Согласно новым правилам выплаты пенсии, Пенсия түләүнең яңа кагыйдәләре нигезендә белгән дип танылган пенсионерлар кредит бурычларын түләүдән азат ителә. Пенсия алуны алдан рәсмиләштерү исемлеге киңәйтелде. Тиешле статусны билгеләү факты буенча пенсия фондына мөрәҗәгать итмичә, инвалидлык буенча пенсия һәм федераль социаль өстәмә билгеләнә. Туендыручысын югалту буенча түләүләр алучы 80 яшьлек пенсионерлар иминиятлек иң отышлы вариантын картлык буенча яки туендыручысын югалту буенча сайлый ала. Әгәр дә пенсионер авыл истәмәсе белән җирлектән читкә чыга икән, түләүләр барыбер дәвам итә. теперь пенсионер может... Хәзер пенсионер пенсияны почта аша китереп бирү турындагы гаризасында агымдагы айда алынмаган пенсияны банк счетына күчерү турында истәмә мәгълүмат яза ала. Татарстанда пенсия фондына бирелгән чаралар буенча түләүләрне 15 гыйнвардан почта элемтәсе бүлекләре, 17 гыйнвардан кредит учреждениеләре аша ала башлады. Пенсия фондына күчү аларга хокукны автомат рәвештә рәсмиләштерә. Нинди дә булса түләүләргә гариза тапшырмаган кешеләр моны пенсия фондының территориаль клиентлар хезмәтендә эшли ала. Фанис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.